Хәерле көн, хөрмәтле Көмеш кыңгырау хезмәткәрләре, килгән кунаклар. Мин Көмеш кыңгырау газетасы белән дүртенче, 4 ел буе аралашам. Бишенче сыйныфтан бирле язып киләм, иҗат итәм. Үземнең язган шигырьләрем, хикәяләрем, мәкаләләрем шушы газета битләрендә гел урын алалар. Сезгә бик зур рәхмәт аның өчен. Күптән түгел генә Алтын каләм фестиваленә барып кайттым. Анда специаль номинациядә җиңүче булдым. ТАССРга 100 еллыгына багышланган номинациядә. Һәм берничә ел рәттән Илһам бәйгесендә катнашам. Узган елны җиңүче булып кайттым. Шулай итеп, иҗат итү белән генә менә шушындый бәйгеләрдә катнашу, фестивальләрдә катнашу мөмкинлекләре туа. Сезгә дә шулай шундый бәйгеләрдә, фестивальләрдә катнашырга тәкъдим итәм. Сезне дә шулай иттереп уңышлы урыннарга алырсыз дип ышанып калам. Рәхмәт, уңышлар сезгә. Рәхмәт Әдиләгә.